Мәскәүдә дусларың булмаса, аларны штабта табарсың. Очрашырбыз һәр чак без шулай. Татарлар бергә булуын. Котлауга килгән очракта, әлбәттә, 25 ел узын гомер. Алар үз эшен эшлиләр. Минемчә, Мәскәүдә татар штабы булу ул бик зур әйбер. Ул бер мәркәз центр буларак та, берләштерү, татарларны берләштерү ягыннан зур роль уйный дип уйлыйм мин. Шуңа күрә котлыйм мин татар штабында хезмәт күрсәтүче үзебезнең милләттәшләрне котлыйм. Һәм 25 генә түгел, 250 ел, 1000 ел яшәсен. Бу йортта һәр вакыт көтәләр. Туган тел монында кичәләр. Без әзер килергә яңадан. Татарлар очраша дисәләр, татарлар очраша дисәләр, татарлар очраша дисәләр. Татар телен саклау, культураны саклау бит инде. Динне саклау ул бит инде культураны саклау. Җырлай биюне, фольклорны саклау ул бит культура. Менә йолаларны саклау ул бит культура. Менә хәзер без йолаларны беләбезме? Без йолаларда тәрбия алабызмы? Авылда да төрлесе бар. Оныклары белән белер-белмәс урысчасы белән урысча сөйләшәләр. Юк, татарча сөйләшсен, юк, менә шуңа улык рәхәтләнеп урысча сөйләшә. Шуның белән инде вәссәлам, ул татар авылына кайтып татарча, саф татарча өйрәнә алмый. Иң беренче үзебездән тора. Хөкүмәтне дә гаепләмигәлебез, Мәскәүне дә гаепләмигәлебез. Ниндидер бер кара кешеләрне дә гаепләмибез. Алар бар, булачак инде алар, Ә үзебез нәрсә кылабыз? Үзебез гаиләдә авылны алабыз бу вакытта. Авылдагы йолаларны саклыйбызмы? Туй йолалары, никах йолалары. Әйтгәндә ашау йолалары. Милли ризыкларны әзерлибезме? Өйрәтәбезме балаларыбызга менә шулай фәкыйрьләнә бара кухня, татар кухнясы фәкыйрьләнә бара. Инде татарча саф сөйләшәбезме? Менә шулай тәрбияләргә кирәк. Бит иң беренче үзебездән тора, ата-анадан тора. Ата-ана саф телдә сөйләшә икән, бала саф телдә сөйләшәчәк. Ни өчендер татарлар, без, зиялылар, ана теле дигән сүзне оныттык. Журналистлар яза, татар теле дип яза, туган тел дип яза. Ана теле онытылган. Бөтен төрки халыклар ана теле дип сөйли. Без ана телен онытмаска тиеш. Күчермә мәгънәсендә, язма мәгънәсендә ана теле булырга тиеш. Ата-ана йолаларны тота икән, бала йолаларны тотачак. Иң беренче йоланы сакларга кирәк. Йола ул язылмаган канун. Хәтта ул конституциядан да өстен йола. Йола гадәт дигән әйбер. Мәсәлән, нинди, кайсы милләтләр? Әйтик, казаклар, кыргызлар, үзбәкләр үзләренең йолаларын безнекегә караганда ныграк саклый. Кавказ халыклары үзләренең йолаларын безнекенә караганда ныграк саклый. Без уртада утырабыз, без инде әкренләп, без иң беренче руслаша баручы халык. Менә моннан уратып алынган, Кавказ мөселман халыкларында нинди йола булган булса, татар халкында да шул йолалар бар иде. Үзбәк халыкларында, кыргыз, уйгыр, Урта Азия халыкларында нинди йола булса, татарларда да шул йола бар иде. Аларда сакланган 90%, бездә сакланган 7-8-10%.